Исәнмесез, яңа ғасыр каналы эфирен адамнар дәвам итә. Студияда Айзат Шаймарданов. Бүген программада. Түбәкләрне кушудан түбәкләрне ақшылата тигезләүгә кадәр ил җитәкчелегенең ачыктан ачык әйткәне, тел төбеннән аңлашылганы. Никаких государственных планов по укрупнению, по сливанию и так далее нет и быть не может. Инвесторлар алышынудан баш саны үзгәрә. Авыл хуҗалыгында арифметиканың яңа кагыйдәләре нидән гыйбарәт? Кемнәрдер арттырганнар алар өчен эшләгәннәр бит инде. Ауылына күрә клубы, клубына күрә мөдире, мәдәни учакны дөрләтүчеләр бүген ничек яши? Урындыкларны без алып куябыз да тиз генә әйләнә многофункциональный центрга. Салаватның йолдызсыз Гүзәл Уразованың Илдарсыз калуы. Алтын йолдыз милли премиясенең сәхнә артында ни бар? Илдар бик тырышып карады әләгергә шушы конкурска, әмма ләкин ул бик борчылды, быел әләгә алмады. Казан үзәге бүген аллы гөлле төсләргә күмелде. Служим Отечеству. Ил белән горурланабыз дигән плакатлар тоткан бер төркем кеше Владимир Путинның сайлауга үз кандидатурасын чыгаруына теләктәшлек белдерде. 300 кеше бу хәрбиләр, ветераннар һәм хәрби патриотик оешма вәкилләре. Алар илнең соңгы вакыттагы зур уңышы дип Сириядагы террорчыларны юк итүне билгели. Президентның сәясәте Россиянең көчен арттыру, аның халыкара мәйданда дәрәҗәсен күтәрүгә юнәлтелгән диләр. Тапшыруны атнаның төп сәяси вакыйгасы белән дәвам итик. Владимир Путин зур матбугат очрашу уздырды. Бер яктан, әлбәттә, мондый очрашу елга бер булып тора, әмма икенче яктан монысының үзенчәлеге дә бар. Ул ил президентының сайлауга барачагын игълан иткәч булды. Һәм тагын бер мөһимлеге, Татарстанга кагылышлы берничә әһәмиятле сорау аларга җаваплар яңгырады. Татар теле, төбәкләрне кушып-кушмау һәм җирле бюджетларга федераль үзәктән караш. Ә буларга исә зур социаль блок проблемаларында кушсаң, җыен мөһимлеге белән аерылып тора. Алда безне ни көтә? Путинның быйылғы матбуат очрашуы вокзалны хәтерләтте. Хәтта Владимир Владимирович үзе дә аларны берничә тапкыр тынычландырырга өндәде. Ребят, давайте потише. Давайте не кричать. Бу юлы залда 1640 журналист рекордлы сан. Һәрберсе дә Путинга үз сравын бирергә атлыгып тора. Башкалардан аерылып торыр өчен кулларында кызыклы сүзләр язылган плакат тахталар. Бу гадәткә үрелгән әйбер. Әмма быйыл аеруча күзгә ташланды. Кем остарак, шуны да Путин күреп ала бит. Чтобы обострить еще ваш вопрос, я видел, там девушка плакат поднимала, на котором написано «Путин, бай-бай». А, бабай. А, господи. Старости слабоглазами стал, извините. Здесь написано «Путин, бабай». Это по-татарски, дедушка Путин. А. Так вас называют. Татарча язылған тақта Путиннің иғтибарын ұшырашу башында оқ жәліп етті нәтижеде Шалыдан келген журналист елінің түп матбуғат конференциясында икінші болып сұрау бер алды. Темасы ғына не тұра? Татар тілі. Не поднимете ли вы через год, через два, через три снова этот национальный вопрос? И не стоит ли вот в ваших планах укрупнение регионов, о котором сейчас все говорят, очень переживают? У нас нет никакой остроты в сфере национального, так выразились, вопроса. Вопрос, связанный с языком, направлен только на одно. Создать всем детям, где бы они ни проживали на территории Российской Федерации, равные стартовые условия для будущей жизни. Будут когда отставать в языке межнационального общения, в русском языке, было бы плохо по отношению к детям, проживающим в Татарстане. А мы на тюбакларны берләштерү турындагы Путин имеш мемешләргә нокта куйды кебек күптән түгел Казан, Самара, Ульянскіні кушып, уртак агломерация булдыру тәкъдиме яңгыраган иде. Телеграм-каналларда да төрле сүзләр йөрде. Путинның җавабы гади һәм түгел. Никаких государственных планов по укрупнению, по сливанию и так далее нет и быть не может. Не могу сказать, что... Телләрне укыту мәсьәләсе буенча президент әлләни яңалык җиткерде дип әйтә алмыйм. Ул федераль үзәкнең позициясен тагын бер катраслады. Мин президент булганда төбәкләрне берләштермәячәкләр диде. Миңа калса, бу республика җитәкчелеге өчендә, җирле халык өчендә әһәмиятле әйбер. Диалогик, сәяси, милләтләрне саклап калу күзлегеннән карасаң, һичшиксез, алар төбәкләрне зурайту ул бердә эффектив чара булмас иде. Төбәкләр турында тулайым алганда сораулар бу елы күп иде, чөнки бу хәзер республика крайларына борчыган иң мөһим мәсьәлә. Татарстан кебек 12 донордан елдан ел салым күбрәк алына. Ә үзен үзе ашата алмаучы дотацион төбәкләр шул акчага көн күрә. Проблеманы бер ел элек Рөстәм Миңнехановта кискен күтәргән иде. Путин бу өлкәдә реформа кирәк ди. Әмма әлегә зур үзгәрешләр вәгъдә итми. И мы аккуратненько будем это делать, не подрывая, разумеется, имеется желание регионов доноров развивать свою экономику дальше. Россия бюджетында зур лишь алып тұра тұрған регионларына
оларны мине кызыксындырыуга да керек, һәм аларга көбрәк бюджеттан акча бирүне дә карап, чөнки алар күп акча бергән саен күбрәк артым федераль бюджетка һәм республикада керәчәк дип саныйбыз. Бу Владимир Путинның елга нәтиҗәләре сам журналистлар белән очрашу гына түгел иде, бу үзенә күрә бер рәсми булмаган сайлау алды кампаниясен башлауда узган атнада гына әле ул президентлыкка кабат барачагын белдерде. Шуңа да журналистларның төп сорауы Путин Россиянең киләчәген ничек күрүе белән бәйле иде. Это будет самовыдвижение. Аның алдағы программасы, президент, яңа президентның программасы, эрудициясы бик зур. Менә бит, ну, аңлыйбыз инде, помощниклары да күп, язылғандары да күп, бөтенесе күп. Ну, бит, ул на взлет сөйләшәк кеше белән. Путин әлегә сәяси программасы әзер булмауын әйтсә дә, киләчәк Россиянең нинди булырга тиешлеген сөйләде. Это инфраструктура, здравоохранение, образование, высокие технологии, повышение производительности труда, повысить доходы граждан. Президент Россиян инфраструктура төзү турында әйтә. Татарстан бу очракта Россиядә алдынгы урыннарны алып тора. Уңайдан сорауларның шалт илеше социаль тармакка кагылды. Бу исә башка төбәкләрне Татарстан белән чагыштырырга мөмкинлек бирә. Әйтик, күп урыннарда ФАПлар җитмәве буенча әйтелсә, республикада исә моның белән проблема юк. Программа эшли. Татарстаннан тагын бер сорау. Пенсия яшен арттырырга окончательного решения не принято. Тормышның барлык өлкәләренә кагылган җаваплар ишетелде ди урамда безнең сораштыруда катнашкан кешеләр. Конференцияда безнең президент 7 программа әйтте. Барысында поддерживает. Милли телләргә игътибар итеп бетмәгән әйтмәде инде, менә шулсы кызганыч. Горжусь им и голосовать буду только за него. Менә пенсия мәсьәләсендә сөйләп карады. Нет, үзегез беләсез, күпме яшәп безнең кеше. Поэтому отторганы. Соңгы еллардагы сыман быел импортны алыштыру темасы бөтенләй күтәрелмәде. Тышкы сәясәттә дә үзгәрешләр юк, ә менә икътисади үсеш буенча Владимир Путин алга китеш бар ди. На сегодняшний день идет явное оздоровление и рост экономики. Бу очрашу Владимир Путинның елга нәтиҗә ясавы гына түгел, ул киләсе елларда да үзен президент итеп күрә. Планнары зурдан. Зур матбуат конференциясыннан калам, 2018 ел башында туры линиядә оештырылыр дип көтелә. Сайлау алдыннан зур форматта очрашу үткәрү теләсә кайсы кандидат өчен өстәмә очко булып тора. Айза Шаймарданов, Әмир Залишев, Александр Лобанов, Евгений Маслов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан президентының Италияга сәфәре һәм республиканың үзендәге мөһим вакыйгалары. Аларга кыскача күзәтү. Рустам Миңнеханов Италия татарларының туган телебезне саклап калуларына сыклана. Бу хакта ул милләттәшләребезнең үзләренә әлеге илгә эш сәфәре вакытында әйтте. Сезнең саныгыз күп булмаса да, менә бергә-бергә монда бер-берегезгә ярдәм итеп, безнең телебезне, гореф-гадәтебезне, динебезне саклау өстендә эшлисез. Әлбәттә, бүгенге тормышта телне саклау бик авыр. Митимир Шәймиев атна башында ратушада узган Ватан каһарманнарын хөрмәтле тантанасында катнашты. Бүген Татарстанда бердәнбер исән Советлар Союзы герое бар, ул Борис Кузнецов. Нинди генә вакыйгалар булмасын, аларның дәресен әйткәндә, эчтәлеген өйрәнеп, кабатландырмаска кирәк. Фәрит Мөхәммәтшин рәислегендә узган очрашуда Татарстан Дәүләт Советының быелгы соңгы утырышы 21 декабрьгә дип билгеләделәр. Анда башка сораулар белән беррәттән республика вице-премьеры, мәгариф һәм фән министрын килештерү мәсьәләсе дә каралырга тиеш. Алексей Песошин Татарстанның янгын сүндерүчеләренә яңа машина ачкычларын тапшырды. Автопаркны яңарту Россия президентының әлеге системаны камилләштерү йөкләмәсе буенча башкарыла. Уже вручаем в третий раз в этом году технику, которая была приобретена за счет средств федерального, республиканского бюджета. И вот сегодня отдельно вручаем 20 единиц техники за счет республиканского бюджета. Ильсурмет Шинышмекарлер Юртан Ошот Антанасында котнашты. Лизинг программасы, банкин, документлар айланышының бір терезе системасы, береде бизнес-вакиллер үшін барлық шартлар тудырылған. Үшіғышында Владимир Путин ауыл хужалығын иқтисатының мүхим тармағы деп атады. Ашлық жетіштірушілерге исә дәулет ярдәмін арттыру турында сөйләді ол. Ауыл хужалығында үсәр урын бар әлі деп білдірді. Аның исә һәр тармағы үз проблемалары белән яшәй. Тик Россиянең иң итле төбәге Татарстанда терлек башы кими. 17 район инде көтүлекләрен 1,5 башка кимәткән. Тулайым терлекчелектә күрсәткечләр начар түгел. Берәүләр югалтканда исә икенчеләр арттыра һәм шуның хисабына тотырыклылык саклана. Гәрчә кризис ихтималы әле март аенда ук билгеле иде. Икътисады югалту нәрсә белән бәйле? Ләйсән Сабирова.
сыр урыннары быйыл бушап калган урожай агрофирмасында мүгрәп торган көтүлек 600 башка кимеген. Яңгыравык исемле хуҗалык өчен ел уңышлы булмый, чөнки кимеген баш саны ул соум сыйрлары. Урташа санар белән исәпләгәндә районда бер сыр тәүлеккә 9 литр сөт биргән очракта, аны 18 сумнан гына сатсалар да, көненә хуҗалык 97 мең сум югалта. Бу кимчелек түгел. Хуҗалык җитәкчелеге алай да өметсезлеккә бирелми. Мондай кискен кыскартулар, кискен чаралар күрелү белән бәйле ди. Соум көтү картайган янәсе. 250 баш тона кирәчәк, капатырган тона алар бозалачаклар. Һәм инде яңа елдан соң март аена 250 башы, һәм инде август ага 250 баштагы суны белән безнең инде җитмәгән сыер саны тулландырылачак. Әмма район терлекчелегендәге югалтулар бу хуҗалыктагы хәл белән генә бәйле түгел. Комиссиялар төзедек. Тикшереп чыктык бөтен булган баш саннарын һәрбер җитәкче белән күрешеп сөйләштек. Индивидуально бөтен планнарын карап, баш санын карап, кайчан нинди айларда икенче елга бөтен сында бөтен баш санын бастырырга дип элеккегә китерә һәм арттырырга. Киләсе елда яңа инвестор килүендә көтәләр, аңа өмет зурдан. Арча районында исә элек эшләгән инвестор мирасы рәттән чыгарган. 314 сыер бар иде ул көнгә. Инде бүгенге көнгә ул без алгандагы 304 сыердан 60% без алмаштырдык. Вамин мирасын алып алган тагын 9 шундый хуҗалык бар. Алар яңа хуҗаларга март аенда гына күчә. Күбесенең мал башын яңарту өчен финанс мөмкинлеге юк. Вамин агрофирмалары реорганизация эшләрен үтеп, яңа 10 агрофирма барлыкка килде. Бу яңа агрофирмаларда инде безнең эшчи башлады, яңа инвесторлар. Әлбәттә инде Ваминнан инде бик яхшы ук токымлы сыерлар калмады, шуңа күрә инде безнең яңа инвесторлар инде яңартусында да эшли башладылар. Мондый проблемалы районнар Татарстанда 17, билгеле сәбәп төрле. Кызыл зонада Әлмәт районы да бар. Бер елда 1000 баш терлексез калганнар. Иного пути, как полная ликвидация поголовья, нет. Бер сыер бөтен көтүне зарарламасын өчен зәй хуҗалыгында малларны тулысынча бетерергә мәҗбүр булалар. Лейкоз инвесторның 3 елда керткән акчаларын яндыра. Әмма районның иң эре хуҗалыгы, Совет чорында республика күләмендә иң зур симерту комплексы саналган Токарликов исемендәге хуҗалыкта бер елда 600 баш нигә кими? Аларны барат төзелеш комплекста. Без инде билебез, где-то 1 февральләргә 1070 баш кайтасы. Инде март аендагы мәгълүмат буенча 13 район терлекчелектә минуска киткән иде. Ә соңгы 20 елда баш саны гомумән 150 меңгә кимегән. Кемнәрдер арттырганнар, алар өчен эшләгәннәр бит инде. Кемнәрдер эшләгәннәр, алар бит бер көн эчендә генә кимиме сыер. Бер көн эчендә барлыкка да кими. Безгә кими дә торган урын юк, безгә бары арттырырга. Һәм була торган продукцияны бүгенге көнне аннан арттырып 7-8 меңгә күтәрергә менә шундый бурыч куела бит. Чыннан да терлекчелектәге уртача саннар аерым районнар хисабына саклана. Ни өчен бер тигез шартларда эшләп, балтач, зәй күкмара аткансың? Объектив сәбәпләрдән тыш кайдадыр ул оешмаганлык һәм вакытында чаралар күрелмәү. Андый җитәкчеләргә мастер-класс бирергә туры килмәве. Президентның бу хәлгә мөнәсәбәте кискен иде. Давайте вот главы, которые буксуют по животноводству, сделаем им трехдневный семинар «Основы животноводства». Мондай проблема айрым хуҗалыкларда гына түгел, Россия буенча шундый ук хәлди белгечләр. Үсә, бөтен энергоресурсы бар. Сөтнең бәясе быел 2,5 млн сумга былтыргыдан түбәнрәк. Бу направление бик авыр хәзер бара. Менә шундый экономический ситуация белән киләчәктә ничек аны җиңәргә мин даже хәзер сезгә әйтә алмыйм. Тавык, дуңгыз, алар бик әйбәт алга баралар. Сөт буенча без бит даже 50% үзе безне пока обеспечить алмыйбыз. Татарстан үзенең азык-төлек ихтыяҗын тәэмин итә, ә кызыл зонага кергән районнар белән өстәмә эш башлана. Ләйсән Сабиров, Фәйрүзә Мәҗитова, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа Гасыр каналы. Республикадагы соңгы елларда гына да 257 мәдәният йорты төзелгән, тагын шуның кадәренә ремонт ясыйлар. Клубларда чын мәгънәсендә тормыш кайнарга тиеш. Аны гөрләтү нигездә ачкыч кем кулында шуңа бәйле. Эшне оештыра белү кирәк. Ни өчен кай берәүләр бисәдәге мәдәният йортына шәһәрдә яшәүчеләрне дә җәлеп итә ала, ә икенче берәүләр килгән кешене дә кире борып җибәрә. Мәдәнияттагы кеше факторын Гүзәл Әлимов бу атнада Казан, Яшел Үзән һәм Кайбыч мисалында өйрәнде. Урындыкларны без алып куябыз да тиз генә әйләнә многофункциональный центрга. Экскурсия мәдәренең үзеннән Казан янәшәсендәге Вознесение бистәсе клубы бу. Бирдә шөгыльләнүче балалар саны гына да 500-дән артык. Шуларга өлкәннәр өстәлә. 23 төрле түгәрәк эшли монда. Монда ясады гримерка. Менә монда хару безнең класс булып, менә монда шахматы белән заниматься балалар.
6-7 яшлык балалар шахмат уйнарга ирене, уйлау сәләтен һәм хәтерне яхшырта диләр. Күрше бүлмәдә дә дәрес бара. Монда инглизчә генә сөйләшәләр. Клубта параллель рәвештә 5-6 төрдәге түгәрәк алып барыла. 5 ел элек ачылган клуб чын мәгънәсендә гөрли. Менә дөрес дәвай. Иң мөһиме монда балалар гына түгел, өлкәннәр дә күңел юанышы тапкан. Кул кушырып утырмыйлар, бәйлиләр. Кич белән нишлисең идә? Ялгыз килеш утырасың. Җәйкен ярый бакчада эшлисең. Менә буш вакыт күп. Сандугачлары гына Әбу Сорманныкы түгел, Вознесение сандугачы. Элеккеге тимерче клубта ансамбльгә йөри, шунда ук эшли дә. Өстәлдә, урындыкта, эскәмейкә, менә бу раздевалкалар, ниләр, бөтенесе мин эшләгән эшләремдә. Клубта бүген түгәрәкләрне 20-ләп педагог алып бара, яртысына якыны штатта түгел, килешү нигезендә эшлиләр. Мәдәният институты студентлары. Миңа мондый дәресләр барырга әлбәттә кирәк, чөнки тәҗрибә туплау әлбәттә кирәк студент вакытында. Тәҗрибә дә туплыйлар, акчада эшлиләр. Түләүле түгәрәкләрдән җыелган сумманың 40% педагогларга бирелә. Монда төшәләр Вознесение өлкәсендә генә түгел, монда Сахаровдан да киләләр, монда Салмышыдан да киләләр, монда киләләр Ноксинский спускалардан да. Казаннан ерак түгел урнашкан Асиново бистәсе бирдә хәзер 16 мең кеше яши. Аларга менә шушы мәдәният йорты хезмәт күрсәтә. Бирдә чын мәгънәсендә тормыш кайнымы? Моны без үз күзләребез белән күрергә булдык. Клубка керүче чыгучы күренмәсә дә эшлибез диме дир. Менә монда безнең кружоклар расписаниесе, аларның бөтенесе төштән соң башлана. Бистәдәге 16 мең кешедән мәдәният йортына шөгыльләнергә бары 180 генә йөри икән. Нигездә балалар бергә өйрәнәләр, калганнарын килсәләр дә кире бирып җибәрәләр. Бик күп балалар килә, кызганычка каршы кире бирергә мәҗбүрбез, потому что специалистлар да юк, кружоклар штат, самое главное штатное расписание бик кечкенә. Эш хезмәткәр нәрсәгә генә җитешсен диләр. Ә бит монда да Вознесениедагы кебек педагогларны килешү нигезендә эшләргә чакырып булыр иде. Теләк булганда. Асиново бистәсендә хәзер халык клубның кайда икәнлеген белә, тик ул аларга концерт карау урыны гына. Концертлар була. Болай да артистлар киләләр. Инде бирә беләсең дә, инде баш бу бар инде. Олы тәбрит кызлары җырлый. Монда безне Койбыш районының үрнәк булырдай мәдәният йорты дип чакырдылар. Менә сәгать 9-дан 12-гә кадәр безнең алар уже как штык сумочкаларын алсалар уже киләләр. 80 яшьлек Агния бигенә борчыла, әле күзе дә күрә, аяк-кул сызлаудан да зарланмый. Белгәнен яшьләргә өйрәтәсе иде дә бит, бик теләмиләр. Сорап киләләр. Берәр ел җавап кешенә бир, берәр яулыгына бир, якул яулыгына бир дип барында килә сорарга киләләр. Әрәнергә уйламыйлар. Шулай да клубта ыста куллар түгәрәге ачып җибәргән әләби. Авыл җирендә түләүле кружоклар юк диярлек. Бильярд белән теннистан кала. Бездә түләү 1 сәгате 30 сум инде. Клубта барлык чараларны мөдир һәм китапханәче алып бара, ниши хәлләреннән килә, шулай эшлиләр. Әнә модага ияреп Скандинавиядагы кебек йөрергә чыга башлаганнар икән. Тәртибен белмибез без. Без ике чаңгы таягы белән йөрибез. Аннан кайткач бик кат чәйләр исәбез дә, җыкларга яхшы дибез. Клубларда бүген авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаучылар, элеккеге укытучылар, бухгалтерлар эшли. Койбышта да 37 мәдәният йортының яртысыннан артыгында шулай. Элеккеге вакытларда бит целевое направление белән кайтарганнар яшьләрне авылларга. Менә нишләп икән, аны хәзерге заманда да кайтармаска. Ә бу Койбыш районының Каргалы авылы 28 йортлы авыл. Ә монсы агачтан салынган клуб 1959 елда ук төзелгән. Сначала растапливаем дровами. Утын җитәрлек, күмерне кайтардылар. Тәрәзәләрдән бик ирсә дә 2-3 сәгатькә җылысы җитә ди клуб мөдире. Алтмышны узган апалар озын көйләрне суза. Бәйрәм саен концерт куябыз. Үз күңелебезне үзебез күреп яшибез диләр. Клубны ябагына күрмәсеннәр дип борчылалар. А куда же они будут ходить? Ә клубны ябып куйсалар, кая барсыннар алар. Бу безнең бердәнбер җыелу урыны. Җыелышлар, сайлаулар да шунда үтә. Шуңа алар яңа клуб сырыйлар җитәкчелектән. Республикада хәзер 500-ләп мәдәният йортына ремонт кирәк. Киләсе елга аның 45-е яңартылачак. Программа 5 ел эшли, шул вакыт эчендә 257 клуб төзелгән. Димәк, мәдәни учакларны төрләтергә әле мөмкинлек тә, шартлар да бар. Гүзәл Әлимова, Илшат Мөхәммәтов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Кадак сәхифәсенә бүленек. Эфирда Данил Сафаров. Исәнмесез?
Дәулет думасы депутаты Василий Власов бик шәп тәкъдим белән чыкты бу атнада. Мәктәптә укуны 12 класс итмәкче ул. Шундый сорау белән мәгариф министрына мөрәҗәгать иткән. Әйтәм аны, илебездә бар да төзек, бар да җитеш, бер генә бәлә калган иде. Мәктәптә укыту вакыты кыскарак. Рәхмәт депутатка, җиң сызганып эшли. 90-нчы елларда мәктәптә укуны 10 елдан 11 ел иткәч, күп кеше моның ни кирәк икәнен аңламады. Нәрсәсен аңламыйсыз инде, диделәр безгә. 4-нче класс юк бит, шуңа күрә 11. Шыннан да, реформалар заманында эләккән мин фәкыйрегездә 4-нче сыйныфта укымадым, 3-тән туп-туры 5-кә күчтек. Моның ничек шулай килеп чыкканын хәтта математика укытучыбыз да аңламый калды. Что же это такое получается? Ходишь-ходишь в школу, а потом бац! Хәзер менә яңа тәкъдим, 12 ел уку. Энә белән кыю казуның срогы озынайгач, бер ай өстәмә каникул кертмәкче депутат. Моңа иң шатланганы авылдагы әби-бабайлар булгандыр. Майда каникул бирсәләр, бәрәңге утыртырга җай, сентябрь булса, бәрәңге алу вакыты. Тик юк шул, мәгариф министры депутатның тәкъдимен кире какты. Аңламый ул, җир эшен. Кадакта мәгънәсез тәрҗемә ителгән элмә такталарны еш күрәбез. Гадәттә татар теленә эләгә инде. Бу юлы киресенчә, татарчасы дөрес, ә русчадан тәрҗемә бик мәзәк килеп чыккан. Дөресрәге транскрипция. Универсиаданы уңышлыгына уздырган, футбол буенча дөнья чемпионатын көткән Казаныбызда хәзер автобус йөртүчеләрнең фамилияләренә хәтле инглизчә язалар. Шулай итеп, прилипа фамилияле шоферны стак дип тәрҗемә иткәннәр. Стак инглизчә ябышкан дигәнне аңлата. Рәхмәт төшкерләре татарчасын дөрес язганнар, фамилиясе прилипа булып калган. Ябышкан Виталий дип тәрҗемә итмәгәннәр. Сер түгел, илебездә күп кенә авылларга әле дә газ кермәгән. Бик тәмле яңалык сезгә. Ерак көнчыгышта утынны электрон шират буенча бирә башлаганнар. Уйлап карагыз, миш ягасың булса, интернетка кирип, госуслуги сайтында шират аласы. Күз алдыма китерәм, бетеп барган авыл, ишләм-ишләм дип торган мишәрләр әйтмәк, ызба һәм түрдә компьютер. Әбекәй шигелгән яулыгын монитордан алып куя да, интернетка кирип китә, утын аларга, биткоин белән түләп. Петровна, привет! Видео, как ты с табурета грохнулась уже в Ютубе. Ну ладно, давай это, я под столом. Оружие не могу. Россия бик кызык ил. Ул якты киләчәккә үзенчәлекле урау юллар белән бара. Кем әйтмешли, Мамадышка Париж аша барган кебек. Сау булыгыз. Кашайтырга кирәк, бат кашайтырга. Кайда? Эстрада үренә Болгар радиосы аша юл телеканал эфирында концерттан бүленгән арада «Алтын Йылдыз» милли премиясын тапшыру тантанасын башка күзлектән карау мөмкинлеге дә бар. Болгар радиосы тамашачыларын нәрсә белән шаккатырды? Ни өчен Салаватка Йылдыз эләкмәй һәм Гүзәл Уразова нигә Илдарны өйдә калдырган? Айдар Галимов Казан Уфа арасын ничек якынайткан? Барысын Нияз Рахман күзәтте. Сәхнәдә бер юлы дүрт алып баручы Илфар Каримов, Гүлнәс Вәзирахманова, Ләйсән Гарифуллина, Илфак Хафизов беренче булып «Алтын Йылдыз»ны сәхнәдән татар эстрадасы легендасы Хәмдинә Тимергалиев алып кереп китә. Бу концерттан соң Озат һәм Алсу Фазлыевлар итекле җырчы булып халык теленә керер мөгаен. Шакма тәрәзәм ишеген. Әмне Илсия Бадретдинова Кирилсин Шакырыс образын ак күлмәкле хисле чибәркәгә алыштыру белән истә калды. Сында айырма бардыр дип уйламын. Сәхнә бизәлешендә бик зур айырма. Шәшкәләр, ойыштыру дәрәҗәсе ул елдан ел сыйфат арта. Концерттың гаҗәп мизгеле сәхнәгә Салават чыкты, тик бүләк алырга түгел, ә тапшырырга гына «Алтын Йылдыз»ын яшьләргә бирде ул. Икене җырлады да, ой күрде, кояш алды дигәндә югалды. «Алтын Йылдыз»га бу кичтә 35 җырчы лаек була, һәммәсе ел буе барган хит-парадларда җиңә. Тынгысыз дуэт хакында ишеткән юк, һәм сез чыннан да үзегез менә шул хәтле тынгысыз җырчылар дип үзегезне саныйсызмы? Аташ буладыр инде, бардыр инде. Төрле вакыт була инде, безнең дә төрле вакыт була, тынгысыз була. Әлбәттә, горурлык хисе тоясың инде ул, чөнки шушы җыр аша барлык тамашачыларга үз фикереңне, үз эшеңдә булган барлык кичерешләрен җиткерү минемчә иң зур бәхеттер. Әлбәттә, үсеш бик нык күзгә күренеп тора, үсеш бик зур.
Хәм инде тамашачыларда хәзер аңлыйлар инде әлбәттә. Шушы Болгар милли премия тантанасына инде ашкынып, зарыгып, алдан ук билетлар алып киләләр инде. Яшьләр арасында танылган җырчылар да үз алтын йолдызларына ия булар. Резе Шарафиева, Зифар Хәйретдинов, Рәсим Низамов, Венера Ганиева концертның тагын бер гаҗәп мәле. Ни өчен халык мәхәббәтен яулаган Гүзәл Уразова алтын йолдызга үзегенә килгән? Дөресен әйткәндә, Илдар бик тырышып карады әлегергә шушы конкурска, әмма ләкин ул бик борчылды, быел әлегә алмады. Җыр байрамы Айдар Галимовтан башка буламыни ул? Быел ул 5-нче бүләген алды. Ниндидер чара 5-нче тапкыр үткәрелә икән, димәк ул инде аның тарихы бар, аның ул кирәк дип әйтеп алам мин. Милли премия белән бергә тамашачы да үзгәрә. Беренче елларда кызыгып килсә, хәзер үзләре ел дәвамында тавыш биргән җырларны тере тавышта тыңларга дип. Искиткеч яхшы тантана. Һәм монда булуыма бик шатмын. Озна кайдан ук килдем. Бик матур җырлыйлар. Без бик канәгат. Җиңүчеләр лаеклымы? Лаеклы. Сәхнә артында үзе бер тормыш кайны ялып баручылар текстларын кабатлы, яҗырчылар фотога төшә, интервью бирә. Гөлдәния Хәйруллина кызы Лилия белән биеп тора, Резеда Шарафиева алтын йолдыз белән селфи ясый. Декабрь җырчылар өчен имтихан чоры ул, милли премия бары тик иң лаеклыларга гына эләгә, җырчылар гына түгел, авторлар, композиторлар һәм хәтта аранжировщиклар да алтын йолдызлы була. Нияз Рахман, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Узы бар ойшатна, шынды вақиғалар білен есте қалды, келесі шимбе шырашырбыз. Исен емен болағыз.